Урицкий паркына яратып йөрүчеләрнең инде берничә көн күңелләре тыныч түгел, чөнки монда авыр техника кирип, карларны эттерәле, алай гына да түгел, кайбер куакларга зыян килә, халык биредә нәрсә булыр дип баш вата. Ирина Михайлова төн уртасында балалар шәһәрчеге төзеләчәк урында эш башлануын беренчеләрдән булып күрә. Бу турыда социаль шелтердә дә язган. Сказали, что строительство капитального здесь не будет. Парклар һәм скверлар дирекциясенә шалтыраткан идем. Яз көне бирегә авыр техника алып киләчәкләрен белдем. Алар монда эшләде инде. Балалар шәһәрчеге төзеләчәк урынның бер өлешен кардан чистарттылар. Кичкенә агачлар сынган, туфракка зыян килгән инде. Социаль шелтерләрдәге ризасызлыклардан соң Казанның парк һәм скверлар дирекциясе вәкилләре 2 тапкыр халык белән очраша. Урицкий паркында балалар шәһәрчеге төзеләчәген, түләүле аттракционнар булачагын әйтәләр. Әлеге яшел зонага йөрүчеләр моны үзләре сорады дип тә белдерәләр. Не имею полного представления. Башта нәрсә буласын төгәл аңламыйча, нәрсәдер әйтү һич мөмкин түгел. Балалар төрле була. Бар кичкенә, менә монда гына кичкенә бала уйнарга ярый. Тегендә инде, если побольше балаларга эшлиләр дә яхшы була. Платный, бесплатный, это уже карарга кирәк. Здесь площадка, ведь вон там еще не так далеко. Барлык яшьтәге балалар өчен дә уен мәйданчыклары урнаштырылган. Теге башта олораклар өчен атынгычлар бар. Бөтен кешегә дә урын җитә дип саныйм. Кайбер кешеләр төзелеш эшләре барышында күп еллык агачлар юкка чыгарга мөмкин дип борчылалар. Урицкий паркын яңарткан вакыттаның символы булган талның балта белән чапканнарын яхшы хәтерли. Шуңа да мондый югалтулар кабат булмасын иде дип телиләр. Парктагы 100 яшар наратлар экологларның да аерым игътибары үзәгендә. Есть сосы, возраст которых больше 150 лет. Биредә 150 еллык наратлар да бар. Аларга да, башкаларына да тияргә ярамый. Зур агачлар янында балалар мәйданчыгы да, кафе булырга тиеш түгел. Урицкий паркында башланган эшләргә карата аңлатма бирүне сорап, парклар һәм скверлар дирекциясенә мөрәҗәгать иттек. Безгә язманча җавап бирделәр. Парклар һәм скверлар дирекциясе әлеге участокны тикшерәчәк. Әгәр чыннан да агачларга зыян килгән икән, биредәге карны чистарткан шәхси оешма вәкилләре яңаларын утырту өчен компенсация түләргә тиеш була. Урицкий паркында этләр белән йөрүчеләр дә күп. Биредә әлеге хайваннарны өйрәтү мәйданчыгы да бар. Гуляем каждый день. Башка җирдә этләр белән булай иркенләп йөреп тә булмый. Бу бит этләр өчен каралган бердән-бер махсус мәйданчык. Аны саклап калсалар иде, чөнки монда без генә килмибез. Паркта балалар шәһәрчеге төзү өчен аукционны узган елның декабрендә уздырганнар. Казанның парклар һәм скверлар дирекциясендә анда җиңүченең исемен атаудан баш тарттылар. Шул ук вакытта парктагы яшеллеккә зыян салырлык зур төзелеш эшләре булмаячак дип шандырдылар. Аттракционны урнаштырганда бетон салу кебек эшләр башкарылмаячак. Барлык конструкцияларда сүтелеп җыела торган була. Парклар һәм скверлар дирекциясе мәгълүматына караганда, Урицкий паркында җәйгә 2000 квадрат метр мәйданда аттракционнар урнаштырыла. Бу эшләрне башкарганда халыкның тәкъдим теләкләре дә исәпкә алыначак. Түләүле балалар шәһәрчеген төзү урыны әле төгәл билгеләнмәгән. Моның өчен паркның башка участокларда каралачак. Руслан Судинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.